Хәерле көн. Без Иске Казан түгәрәк уены Татар фольклоры республика фестиваль конкурсына багышланган матбугат конференциясе башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Геннадий Михайлович Макаров, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, сәнгать фәннәре кандидаты. Ринат Гарафи улы Гыйләҗев, Сорнай фольклор этнографик ансамбле җитәкчесе, фестиваль катнашучысы. Һәм Сөмбелә Дамир кызы Валиәхмәтова, республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең җаваплы оештыручысы. Беренче сорау Сөмбелә сезгә бирик. Сез сөйләп китсәгез иде бу фестивальнең программасы хакында, кайчан була, кемнәр катнашыр? Әлеге фестиваль Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы теләктәшлеге белән республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге тарафыннан оештырыла. Ул безнең 2013 елны Иске Казан тарихи, мәдәни һәм табигать тыюлыгында башлангыч алган фестиваль. Бу фестивальнең максаты инде татар фольклор ансамбльләрен һәм аерым башкаручыларны бер түгәрәккә туплау, шулай ук аерым башкаручыларны татар халкының татар фольклорының онытыла барган жанрларын яңадан торгызу, халыкка тәкъдим итү һәм шулай ук яшь буында милли мәдәнияткә кызыксыну уяту, гомумән алганда мәдәниятебезне үстерүгә күп көч куеп килә әлеге фестиваль. Быел исә бу фестиваль безнең Иске Казан тыюлыгыннан милли мәркәзебез Казан каласына күченде. Моның сәбәбе нидә дип уйласагыз, чөнки безнең фестиваль быел башка форматтарга үтә, башка елларны ул конкурс, бәйге фестиваль булып үтсә, быел ул фестиваль гына, чөнки WorldSkills дөнья чемпионаты кысаларында үтә ул безнең быел. Шуңа күрә чит ил кунакларына күрсәтү максатыннан без аны быел Казанга Иске Татар бистәсенә күчердек. Һәм шулай ук әйтеп үтәргә кирәк, 18-20 август көннәрендә безнең фольклор коллективларыбыз шушы чемпионатның кунакларын каршы алуда катнашачаклар. Казан ипподромында була торган чарада һәм без чит ил кунакларын түгәрәк уен уйнатып каршы алачакбыз, Алла боерса. Иске Казан түгәрәк уены фестивалендә безнең Татарстанның 22 районыннан 57 фольклор коллектив катнашты. Бу инде 400-гә якын кеше һәм аларның иң-иңнәрен 22 август көнне Иске Татар бистәсендә әлеге фестивальнең гала концертында күреп булачак. Башлану вакыты безнең инде ул гала концертның башлануы сәгать 2-гә билгеләнгән, икенче яртыда безнең кунакларны каршы алу фольклор коллективлар белән такмак әйтеш бәйгесе башланып китәчәк. Шулай ук анда Каюм-Насыйри урамында инде безнең милли кәсеп һәм һөнәрчелек остаханәләре эшләячәк. Ул остаханәләрдә кул эшләнмәләрен сатып алу мөмкинлеге дә булачак кунакларыбызга. Сәгать 2-дә әйткәнемчә зур сәхнәдә башланып китәчәк гала концерт. Ул безнең Зәйни Солтан урамы белән Каюм-Насыйри урамнары киселешендәге чатта урнашкан була безнең зур сәхнә. Сәгать 2-дә тантаналы ачылыш һәм зур сәхнәдә инде безнең вокаль-инструменталь һәм хореография буенча коллективлар чыгыш ясаячак. Ләкин без әле зур сәхнә белән генә шикләнмибез. Безнең татар халкының гореф-гадәт йолаларын чагылдырган фольклор коллективларының чыгышлары өчен аерым бер мәйданчык булачак. Ул Каюм-Насыйри урамындагы 11-нче йортның ишеге алдында була. Без аны менә фольклорга якынрак булсын өчен, аутентичность дип әйтәбез, теге асылын күрсәтер өчен менә шундый форматта оештырабыз. Анда йолалар сәхнәләштереләчәк һәм мөнәҗәтләр булачак. Бу безнең гореф-гадәтләр йолалар мәйданчыгында. Һәм безнең инде концерт интерактив түгәрәк уен белән төгәлләнәчәк. Бу инде безнең 5-нче ярты тирәләре дип алабыз. Шул тирәдә булачак бөтен килгән коллективлар һәм кунаклар, тамашачылар белән берлектә без түгәрәк уен уйнаячакбыз, Алла бирсә. Рәхмәт. Программа буенча шул. Ринат Гарафиевич, сорауларга тагын җавап бирсез. Менә Ринат Гарафиевич, сез ни сәбәпле катнашасыз? Менә бу фестивальнең әһәмиятен, максатын нәрсәдә дип атар идегез? Менә мондый фестивальләр
инде мин белә белгәннән бирле күптәннән мин сәхнәгә беренче аяк басканнан бирле күп тапкырлар үткәрелә. Менә безнең бик данлыклы фольклорчыларыбыз халык иҗаты йорты каршында һәм аннан соң республика фәнни методик үзәк каршында бик күп төрле фольклор фестивальләре уздырдылар ел сайын, бик кызыклы. Менә әмма бу түгәрәк уен фестиваленең форматы ул үзе инде ниндидер бер заманча, ул якынча хәзер бик күп коллективларны берләштерү өчен. Менә мин нәрсә өчен әйтер идем моның әһәмиятле, иң әһәмиятле ягын, чөнки бу фестивальдә беренчедән 60-70% балалар катнаша. Менә бу балаларның катнашуы ул киләчәк өчен менә дигән бу безнең дәвамлылыкның саклануы. Бу искиткеч әһәмиятле әйбер. Аннан соң икенче ягы моның әһәмияте менә мин бу фестивальдә инде берничә тапкыр катнаштым һәм ел сайын узган сайын мин аны күзәтеп барам. Шул кадәр мин чын күңелемнән ошатып. Монда Россия Федерациясының bütün төбәкләреннән нинди татар авылларыннан җыялалар, кем килә ала, барысын да җыялар бит. Менә алар берәр атна монда очрашып, тупланып, үзара фикер алышалар. Тел, лөгать, гырыф-гадәт күпме менә шундый аннан соң бер-берсен күрәләр. Берсе белән берсе сөйләшәләр һәм еллар буе берсе белән берсе хат алышалар, сөйләшәләр. Менә бу бит искиткеч әһәмиятле безнең татар фольклорын саклау өчен оештырылган бу мероприятие. Мин моның әһәмиятен хәтта Сабантуйга караганда да көчле дип санар идем. Менә бу яшереп батырым түгел, бу бик әһәмиятле әйбер. Аннан соң менә монда хәзер шул кадәр дә кызыклы форма, моның түгәрәк уен исеме бик берләштерә торган, менә әйтеп тә киттеләр. Бик әһәмиятле, кызыклы чара дип әйтәсем килә. Аннан соң менә күзәтәм, беренче башлаган вакытларда фольклор ансамбльләре ул кадәр әллә нәрсә эшле түгел иде. Аннан соң бик формалары да аулагы, казынасы, тагын берничә шундый бөтенебездә белгән шундый формалар гына иде. Ә менә хәзер соңгы елларда моның фольклорның төрлелеге шул кадәр нык үзгәрде. Менә искиткеч кызык бит. Нинди генә төрле хәзер йола, менә үзенең хәзер ничек дип әйтим инде, фольклор ансамбльләренең җитәкчеләре да үсеш сизелә, бик нык аларның тәҗрибәсе нык кына артты. Чөнки монда алдан да әзерлиләр, ул җитәкчеләрен тәрбияләү эше дә бара, укыту эше, өйрәтү эше бара, һәм берсеннән берсе күреп тә өйрәнәләр. Һәм бик кызыклы, бер кемгә дә күрсәтсәң уяклы булмаслык бик көчле коллективлар, әйтик менә Төмән коллективларын карагыз, ул Чиләбе өлкәсеннән килгән коллективларны карагыз. Нинди матур коллективлар барлыкка килде. Ярар, фикерегез булса әйтегез. Тамам. Геннадий Михайлович, менә сез әйтеп китсәгез иде бу фестивальнең тарихын, нишләп менә Иске Казан дип атала? Bizning folklor mirosimiz u albatta tarixiy tushuncha. Shunga ko'ra to'g'ri o'yin Eski Qozon bilan bog'lash u bik durust deb o'ylayman. Chunki biz bu festivalning bunday ismi bilan tarixiy o'zimizning mirosimizni qaytaradigan mumkinliklar ochiladi. To'g'ri o'yin albatta mana bu bizning tarixiy mirosimizni qatlamlarini ko'tarish uchun o'zina bir motor bir laboratoriya deb aytaymi, bir ijod shunday bir xonasi deb aytib bo'laydi. Ustaxonasi deb aytib bo'ladi. Niye uchun? Bu ahamiyatli. Chunki bizning tarixiy folklorimiz bek boy, ammo u endi ko'p uchraqda yo'qolib bitgan deyarli. Onun kırpılışıklarına koyadır kalgan, bugünkü günde bütün dünyada da şunu çok halklar özlerinin tarihi miraslarını yuvalta bara, şuluk vakitte
бүгенге көндә шундый көчле бер хәрәкәт бар, ул реставрация. Элекеге булган без әйтик архитектура, кием, сугыш кораллары, башка төрле менә сәнгать, безнең көнкүреш күренешләрендә без реставрациялыйбыз. Чөнки тамырларыбызны югалтасыбыз килми. Менә безнең бу фольклор фестивале ул үзенә берничә максат куя һәм дә аны чынлап та уңышлы итеп гамәлгә ашыра. Ул беренчесе әлбәттә безнең төрле төбәктәге байлыкларны күрсәтергә, пропагандалауга юнәлтелгән. Әйтик, менә безгә киләләр икән Чирмешән районнары. Без таләп итәбез Чирмешәнгә хас булган җыеллар, көйләр яңгырасын. Яисә Себердән киләләр икән, без әйтәбез, урманга утын ташымыйлар, үзегезчә җырларыз, үзегезчә биегез, үзегезнең кыйммәтләрегезне күрсәтегез дип. Һәм дә әкренләп менә мондый таләпләр килеп җитә фольклор безнең түгәрәкләре, фольклор ансамбль җитәкчеләренә. Бу әйтеп китүемчә, музыка гына түгел, киемнәрдә, бизәнү әйберләрендә һәм дә телдә. Чөнки әдәби телне белергә кирәк, ул вакытта җирле үзенчәлекле мең еллар сакланып килгән шундый безнең лексик әйтик байлыгыбызны югалтырга ярамый, фольклор әсәрләрен башкарганда буларны искә төшерү, буларны пропагандалау бик уңай мөмкинлекләр бирә. Бу бер. Икенчесе инде чынлап та инде югалган музыка коралларын әйтик, яисә бәйет мөнәҗәтләрне башкару үзенчәлекләрен бу шушы теләүчеләргә өйрәтү. Чөнки фольклор ансамбльләре алар ихлас кешеләр. Чын күңелләре белән фольклорыбызны саклыйбыз дип бирәләр. Әмма ләкин кай вакытта бәйет мөнәҗәт укыйбыз диләр дә җырлый башлыйлар. Ул арча киеме, анда яисә тагын башка шигырь киеме. Туктагыз, ул бит җырланмый, көйләп укыла дигәч, Көйләп укысаң. аннары инде менә әкренләп аларга аңлатабыз инде. Сез барыгыз менә чынлап көйләп укучы беләргә сорашыгыз, алардан өйрәнегез дип. Һәм дә инде кемдә кем уңышлы итеп шундый менә башкара икән ул бәйет мөнәҗәтләрне. Әлбәттә, бу безнең Түгәрәк уен фестивалендә аларны без күрсәтәбез, мактыйбыз, аларны үрнәк итеп күрсәтәбез. Бу да бик әһәмиятле булып тора. Аннан мин бит сезгә менә монда сөйлим жюри әгъзасы буларак. Жюриның да әһәмияте бик зур фестивальнең уңышлы булуына. Чөнки без жюрида күренекле сәнгать белеме эшлекләрен чакырабыз. Менә әйтеп кенә үтим инде. Мәсәлән, профессор Сарик Мулланурович Хабибуллин, шулай профессор Алсу Рашитовна Еникеева, фольклор белгече, кандидат, сәнгать белеме кандидаты Эльмира Ринатовна Каюмова, шулай ук күп кенә башка белгечләр. Һәм дә без башта шушы ук Түгәрәк уен фестивалендә башта без жюри әгъзалары буларак карыйбыз, тәнкыйтьлибез, тәкъдим итәбез һәм дә инде мастер-класслар да уздырабыз. Менә анда инде без әйтәбез, менә бу булай итеп җырлана, көйләнә һәм дә моның нәтиҗәләре дә күзгә күренделәр. Иң башта фонограммалар белән киләләр, юк дидек. Фонограмма белән килсәгез, сәхнәгә аяк бастырмыйбыз.
безгә фонограмма белән килмәгез, телисез икән, башка фестивальләргә катнашабыз, әмма бездә тере музыка булырга тиеш дип, һәм дә композитор көйләрен, эстрада көйләрен без аны катгый рәвештә кертмәдек. Шуңа күрә Түгәрәк уен фестиваленең үз йөзе бар. Ул чын безнең этник яңгырашы белән аерылып тора. Безнең Түгәрәк уен фестивале ул татар фольклорының бүгенге көндәге бик зур казанышы. Аның белән без горурлана алабыз. Чөнки Россиядә бар микән шундый халык әле татарлардан тыш үзләренең менә шушындый этник фольклор фестивален оештыра белә торган. Һәм дә аны бөтен Россия күләмендә уздыра торган. Системалары үсте. И системалы рәвештә уздыра. Һәм дә ул чынлап та бүгенге көндә бу фестиваль үзе бер хәрәкәткә әйләнде. Инде ел буе әзерләнеп торалар шушы фольклор фестиваленә килер өчен, бер-берсе белән аралашалар фестивальдә катнашучылар. Шуңа күрә инде аның әһәмияте һәм дә менә бу жюри әгъзаларының эшләве ул менә күзгә бик тә күренә. Мин инде әйтер идем аның менә бу Түгәрәк уен фольклор фестиваленең тәэсире турында. Менә күп кенә төбәкләрдә шушы фестивальгә карап үзләре дә фестиваль оештыра башладылар. Мәсәлән, Себердә Түгәрәк уен Себер татарларының фольклор фестивале да матур гына эшләп килә. Анда шулай ук бик теләп катнашалар. Әлбәттә, Себерләр монда берничә состав белән килә алмыйлар. Алар шуңа күрә алар үзләрендә уздыралар. Инде шушы Түгәрәк уенга карап, мәсәлән, Чиләбе өлкәсендә нагайбәкләр бар бит инде. Аларның да шактый бездән җырак алар, килә берсе дә килергә теләсә дә килә алмыйлар. Шуңа күрә алар үзләре шунда Арумысыз карындашлар дип бер фестиваль оештырдылар. Инде ул 5нче тапкыр була. Менә ул да безнең Түгәрәк уен фестиваленең нәтиҗәләре, матур нәтиҗәләре. Безнең кайдан Мәчәтов фестиваленең инде матур бара. Әлбәттә, мин әйтер идем, Түгәрәк уен фестиваленең дәвамчылары бер кайчан да фонограмма кертмиләр. Менә ул аның чын йөзе. Әгәр дә фонограмма кертеп, аны эстрада белән бутап башкарсаң, аны мәгънәсе югала. Чөнки Түгәрәк уен фестиваленең төп максаты ничек бар менә чын этник сәнгатьне саклау. Әлбәттә, әле безнең монда эшләр күп. Алдагы көндә бу фестивальне әлбәттә үстерергә кирәк, игътибар күбрәк бирергә кирәк. Мондый моңа ошаулы фестиваль менә мин әйтер идем, Каравон бар. Әмма ләкин Каравон шундый шәп уза, инде татарлар әйтсә, менә безгә дә Каравон шикелле уздырыйк әле Түгәрәк уенны дигәндә, Сабантуй бар бит инде, җиткән диләр. Юк, әлбәттә, Сабантуй белән чагыштырырга ярамый. Сабантуй ул инде хәзер безнең башка дәрәҗәдәге, башка сыйфатлы бер бәйрәм булды. Шуңа күрә Түгәрәк уены быел менә Казанда булуга мин әле сөенеп торам. Күпме халык күрә. Күпме халык менә чын фольклор коллективларының яңгырашы белән таныша. Бу миңа калса тагы үзенә бер матур трамплин булыр әле алдагы көндә үсешкә. Менә мин шушы Түгәрәк уен фольклор фестивалендә катнашуым, инде ул мин беренче көннәрдән бирле катнашам анда. Моның белән мин әлбәттә бик шатмын. Чөнки минем күзем алдымда менә шушы бер Түгәрәк уен эпохасы, тарихи, мәдәни бер зур гына вакыйга булып бара ул тарихта бик изле фестиваль.
Беренче сон бетергә ярамый бу әйбер. Ашыклык кертеп үтәсем килә. 22 августта безнең Иске Казан түгәрәк уены ул республика күләм фестиваль булачак безнең Татарстан Республикасы буенча. Ә инде 28 августтан 30 августка кадәр бөтен Россия түгәрәк уены фестиваль бәйгесе узачак. Бу инде бәйге форматында уза. 28 августта Крылья Советов паркында ул кичке уен белән башланып китәчәк. Кичке 5-тә 29 августта ДК Ленинада конкурс программасы барачак, ә инде 30 августта башта флешмоб уеша безнең узачак Бауман урамы буенча Камал театрына кадәр барачак безнең фольклор ансамбльләребез, коллективларыбыз. Сәгать 2-дән 4-нче яртыга кадәр интерактив мәйданчык эшләячәк һәм инде сәгать 5-нче яртыда Камал театры каршысында Нәши бөтен Россия түгәрәк уен фестиваленең гала концерты узачак. Монда инде бөтен Россия төбәкләреннән килгән фольклор коллективлары катнаша. Татарстаннан гына түгел. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчик. Кемнәрдән нинди сораулар бар? Сорауларга сәлгә юк икән. Геннадий Михайлович, сез әйттегез, менә югалган ниндидер гадәтләр, йолалар искә төшерелә дип, сез бәлки берничәсен искә төшерерсез. Менә без бит инде сез әйткәнчә күпчелек кешеләр бит инде беләләр шушы гадәтләрне. Менә нинди йолалар булган, нәрсәләрне куйдылар? Әлбәттә, безнең йолалар, әйтик, йолалар гына түгел, музыка кораллары менә ул миңа тагы да якынрак. Гөсләдә уйнау сәнгате. Мәсәлән, менә иң беренче фольклор фестивале менә түгәрәк уен. Башта бит инде ул булды Кулатка районында, Ульяновск өлкәсендә. Түгәрәк уен Иске Казан ул булды безнең Биектау районында, Иске Казан каласында, шәһәрчегендә. Әлбәттә, менә біз анда да гөсләләр, менә мин үзем дә гөсләләр ясап, думбра ясап, думбраны беләбез инде, танбур, дәф дигән уен кораллары ясап, кешеләргә, менә катнашучыларга күрсәттем, ул зур кызыксыну уятты. Һәм дә бүгенге көндә инде безнең һәрбер фольклор фестивалендә гөсләчеләр ансамбльләре чыгышлар ясый. Бу шулай ук безнең өчен зур сөенеч. Фестиваль тарафыннан, шушы хәрәкәт тарафыннан безнең бу күренгән эшебез. Инде хәзер әйтеп киткән идем бит мин, безнең тарихи атламнар бар дип. Менә Казан ханлыгы заманы бар. Андагы төрле музыка кораллары булган, төрле йолалар булган. Аларны да әкренләп безгә тергезергә мөмкинлекләр бар. Һәм чөнки халыкка кирәк бу. Әгәр дә халыктан реакция булмаса буларга, аны эшләп тә булмас иде. Карагыз әле сез, менә мин Чатыртаудагы менә бу узган фестивальләрне карыйм. Анда төрле музыка коралларын уйныйлар. Әлбәттә, алар үзешчән, әмма ләкин алар ихлас. Менә ул ихлас кызыксыну үзендә зур потенциал барлыгын күрсәтә. И менә бу фестивальләрдә тагы да күбрәк мастер-класслар уздырып, аннары инде менә әйтер идем шуны да, фестиваль ул бәйрәм. Фестиваль арасында эш. Әгәр дә без фестивальгә коллективларны әзерләсәк, ул вакытта безнең бәйрәмебез дә шәбрәк була. Бәйрәмебез дә күңеллерәк була. Шуңа күрә фестиваль вакытында гына мастер-класслар уздыру түгел, ел дәврендә барып, төрле төбәкләрдә менә әзерләү эшләре алып барабыз. Менә моны тик көчәйтергә кирәк дигән фикердә калам. Әйе, әйтегез. Менә әйтеп киттек. Геннадий Михайлович та бик ачык итеп әйтте. Менә бу безнең
Беренче этап менә бу лаборатория. Монда дөрестән дә бөтен төбәкләрдән килгән, авыллардан килгән чиста этник фольклор эшләнелә. Менә бу мәктәп бездә хәзер уже ничә ел инде, менә Аллага шөкер, дөрес куелган һәм үсештә. Монга мин сокланам гына. Менә хәзер безнең бар шундый катлам, икенче катлам дип әйтәм. Бу безгә, мәсәлән, дәүләт фольклор музыкасы ансамбле оешты бүгенге көндә. Бик уңышлы эшләп килә. Бәрмәнчек фольклор ансамбле эшләп килә, Сырнай фольклор ансамбле эшләп килә. Чаллыда Болгар ансамбле эшләп килә. Менә яңа гына оешты Актанышта Агыйдел ансамбле. Менә никадәр профессионал җирлектә эшләүче безнең профессионал коллективларыбыз бар. Менә бу коллективлар һәрберсе үз теге русча әйтеп әйткәндә үз сокларында кайныйлар. Үз казаннарында кайныйлар. Һәрберсе үзләренең репертуарын булдырганнар, үзләренең йөзләре бар. Аллага шөкер, начар эшләр дип әйтмим. Бөтенесе дә искиткеч әйбәт коллективлар. Булар безнең татарның фольклорын чит төбәкләрдә, чит халыкларга пропагандалыйлар. Татарны зурлый торган коллективлар булар. Менә бу коллективлар өчен дә менә бу Түгәрәк уен фестивале ул нигез булып тора. Менә шушы нигездән көч алып, менә анда күпме материал, күпме байлык, күпме сакланган. Менә шушы әйберне менә бу коллективларда алырга, байлык дип әйтәм инде бу коллективлар өчен. Менә хәзер шундый сорау килеп туа. Менә бу коллективлар һәрберсе үзләренчә эшли. Менә аларны берләштерә торган менә Түгәрәк уен шикелле, ниндидер менә аларның киңәшләшә торган, ниндидер бер уртак шундый бер оешма шикелле нәрсә юк. Менә без бер-беребезне белмибез дә, просто игътибар итәбез, коллективларның репертуарларын күзәтәбез генә. Менә миңа сорау да бирәләр шулай. Безнең татар фольклоры дөнья фольклоры арасында нинди урында тора дип. Безнең татар фольклоры bir ягы белән дә түбән түгел бүтән халыкларның фольклорлары арасында. Искиткеч бай. Әмма безгә менә әзрәк кенә эшләү җитми, тагында үсү өчен, тагында менә бердәмләшергә кирәктер. Менә шушы коллективларны берләштергән ниндидер бер яңа оешма шикеллерәк, менә бер киңәшмә шикелле бер урын булса ни дип әйтер идем мин үземнең менә киңәшем итеп әйтер идем. Бу әйбер менә бик әһәмиятле бу әйбер. Чөнки без гел этно вариантта гына, монда гына яши алмыйбыз. Безгә хәзер үсәргә кирәк. Чыгарга кирәк дөнья халыклары арасында. Uzman yıllarda bulunan festivallerin altın ve kolektiflerin ansambller ortasında rayonlar arasında. Геннадий Михайлович, Мин уйлыйм, монда безнең ел сайын нинди дә булса ачыш була. Кайсыдыр коллектив искиткеч шундый матур итеп чыгыш ясый, ах итеп тыңлап тора бөтен халык кабул итә. Мин мәсәлән әйтерим, менә Чиримшән яклары, Аксубай яклары генә ачыш булып китә. Мәсәлән, безнең ерак төбәкләр дип саныйм инде мин, әйтик, менә Лениногорский районыннан, Сарабиккол авылыннан шундый матур итеп чыгыш ясадылар. Аннары җиңүче булып дәртләнеп кайтып киттеләр. Әлбәттә, Бөгелмәдән, без әйтәбез бит инде, Бөгелмә ул рус төбәге. Анда шундый матур коллектив, шәһәрдәге яшьләр туплашып, шундый матур чыгышлар ясап, үзләре дә сөенә, без дә сөенәбез. Шуның кадәрле матур шундый коллективлар бар. Әйтер идем, менә Себердән, Шатыр шутыр ансамбле Чикче авылыннан. Алар инде хәтта чит илләргә, Италия, анда Испания, Францияларга барып, зур матур урыннар алып, анда да татар фольклорын
чынлап та бай икәнен исбатлап кайталар. Мин болай дип әйтер идем. Безнең бит түгәрәк уен ул сайлаулы ансамбльләр киләләр. Шуңа күрә һәрберсенең үз матур бер әйтик йөзе бар, үзенең бер фишкасы бар. Ну, күзгә ташлана шул ансамбль, әгәр дә ул ихлас, шундый яратып, белеп башкарса, инде аңа тыныч кына карап булмайды. Анда алкышлар алалар, менә шундый. Аннары инде әгәр дә артистлар белмәгән, сәхнәдән җырланмаган, яңа берәр җыр, көй уйнасалар, ул да тагы бер ачыш була. Менә бу өлкәдән менә әйтеп инде менә күп кенә ачышлар булды. Әйтик, Мордовиядан килгән мишәр ансамбльләре. Шуның кадәрле итеп алар матур итеп җырладылар, көйләделәр. Исең китәрлек. Ул безнең фольклорыбызның классик әсәрләре буларак билгеле булырга тиешле ул безгә. Без аны кадер итәргә тиешлебез. Әмма аларны без белми идек. Менә шуңа күрә андый коллективлар булганда инде аларга игътибар да, хөрмәт тә бар. Ondan soң менә бу фестивальләрне вакытында күбрәк менә бу коллективларны яздырып алырга иде. Аларны менә дискларга язып, яки булмаса китап итеп чыгарып, менә ничектер аны югалтмаска иде. Менә вакытында карыйсың, фестиваль бара, концерт бара. Искиткеч матур, менә Геннадий Михайлович әйткәнчә, искиткеч матур материал, бик күп әйберләр. Әмма ләкин язылып бармый һәм ул әйбер онытыла, юкка чыга. Менә бу әйбер булмасын иде. Моны киләчәктә ныклап уйларга кирәк. Әйе, мин бу фикер белән килешәм, әмма ләкин шул вакытта искәрмә бар. Чынбарлыкта менә күпме безнең фольклор түгәрәк уен фестивальләре булды. Барысында да диярлек без яздырып бардык бөтен шундый җырларны, көйләрне, биюләрне һәм дә дисклар итеп алар шулай ук чыгарылды. Һәм алдагы көндә дә шулай булыр дип уйлыйм. Сорау. Силәр сүмлегә китерсез мәсәлән алар YouTube-ка кую планлаштырылмыймы? Фольклор үзәге Әлбәттә, планлаштырыла. Без инде бу материалны эшкәртеп, шул матур номерларны YouTube-ка кую өстендә хәзер эш алып барабыз. Алар инде берәм-берәм чыга да башладылар. Безнең YouTube каналында, Tatfolk YouTube каналында аларны күрергә мөмкин булачак. Рәхмәт. Sizin çıktığınız Tatar mutfağının yıllarına ihtibar ettiğin yıllara belki sanatlarlarınız belki kozmasının andaki yıllarına koysa yıllar ihtibar ettiğini bilirsiniz. Ой. Бу бик авыр сорау. Чөнки кай вакытны 7-8 коллектив я барысы да казымасын күрсәтәләр. Я солдат узатусын күрсәтәләр. Быелгы заявкада казымасы бик күп иде. Я булмаса солдат узатуны инде узаталар. Монда инде чынлап та бу җиңел генә түгелдер. Чөнки күбесенә кабатлау җиңелрәк. Бер-берсен кабатлыйлар, яисә журналларда бастырылган әйберләрне өйрәнеп сәхнәгә чыгаралар. Күпме көч түгәләр, күпме тырышалар, барысы да бер үк әйбер булгач, аның кадере югала. Шуңа күрә без инде һәр вакытта да әйтәбез, ни дип. Китап актарып эзләмәгез. Күрше әбиләргә барыгыз да яздырыгыз. Искиткеч матур көйләр, искиткеч матур йолалар бар. Кеше кабатламагыз. Әйтәләр бит,
кеше сагыз чәйни дә төкерә, шуны алып тагын краннан хлорлы су белән җуалар да тагын чәйнәтәләр. Ул дөрес түгел инде. Шуңа күрә бу бик дөрес дип сорау. Qaysi yıllarını atıyorlar unutula bargan. Бүгенге көндә бәлки реставрацияләргә кирәктер. Инде үткән булганында менә инде безнең кайбер этнографик төркемнәрдә әле алар хәтердә сакланган. Әлбәттә, менә керәшмәр килә дә әллә күпме еллар күрсәтә алар. Чөнки әле аларның ул тере. Алар әле хәтерендә. Инде башка бер төбәктән киләләр дә кайсы елла күрсәтик икән дип аптырап бетәләр. Менә ул шуңа күрә тарихи реставрация дип уйлыйм. Siz аларны атлый аласызмы менә йолаларны, нинди унутылган йолалар? Менә сез атадыгыз бит танбур, дәф дидегез, буян кораллар. Менә мәсәлән, уңыш теләү йоласы, бу менә аны Реставрация инде бар. Удмуртларда да менә бик матур күрсәттеләр, Удмурт коллективларын мин карадым. Искиткеч матур, кызыклы уңыш теләү йолалары бар. Монда әгәр дөрестән дә фольклор ансамбльнең җитәкчеләренең әле бик үк хәзерлекле булмаулары бик нык роль уйный. Аларны бездә әле фольклор ансамбль җитәкчеләрен әзерләүче бер генә уку йортында юк дип әйтерлек, дөресен әйткәндә. Менә бу әйберләр нык влиять итә, тәэсир итә. Менә шушы коллективлар ансамбльләрнең коллективларның бер үк темага әйтүләре. Аннан соң менә без үзебез генә дә Сөрнәй ансамбле менә никадәр йола күренешләрен элекке борынгы уен коралларын әйтик, менә ул шаман бубеннары, мөгезләр, сугыш быргыларын чыгару, аннан соң кыл кубызларны, менә никадәр уен коралларын хәзер торгызып тормышта кулланабыз. Аннан соң фольклор ансамбльләренең бу әби бабайларның яки авыллардан килгән коллективларның килеп монда җырлап китүләре генә түгел, аны көндәлек тормышта куллану, аларны искә төшерү кирәк. Мәсәлән, менә туй йоласы, бит нинди кызыклы туй йолаларыбыз бар. Искиткеч, менә без Сөрнәй ансамбле гына да никадәр ничә еллар инде менә бу туй йоласы белән шөгыльләнәбез. Һәм бүгенге көндә дә никахларда, туйларда менә бу йолаларны бик кулланабыз һәм халыкта бик сорап ала, үзләре эзләп табып безне шул күренешләребезне күрсәтегез әле диләр. Менә бу үзе инде уже тормышчанлык. Бу бик кирәк әйберләр. Төрлелеккә килгәндә, дөрестән дә әле бу безнең бик зур проблема. Монда әле бик күп эзләнәсе бар. Җитәкчеләрне хәзерләргә кирәк. Тема аласың икән, тормыш шул кадәр дә бай, тормышның нинди генә кисәгенә тисәң дә, аннан фольклор чыга. Нинди генә тисәгендә сәхнәләштерсәң, аны бары тик устай итеп күрсәтергә генә кирәк. Бары тик күрсәтергә генә кирәк. Менә бөтенләй безгә сорадылар, менә Сөрнәй ансамбленә мәсәлән, бала туу йоласын. Башта мин үзем дә аптырап калдым. Ondan soң актара башладым, китапларны карый башладым, бөтен байлыкны карый башладым, әби бабайларның сандыкларын карый башладым. Бала туу, бала исеме кушу, искиткеч күп икән иш байлыгыбыз. Без аларга хәзер менә сәгать ярымлык программа күрсәтә алабыз. Менә бала табу, туу, бала исеме кушу, туй, бала йоласы ни. Шуңа күрә Алла бирсә киләчәктә әле менә булар яшьләр барысы да бу темага игътибар итәрләр дип уйлыйм мин. Төрләнер Алла бирсә. Мин өстәп кенә әйтәсем килә, безнең фольклор буенча белгечләр әзерләү турында. Әлбәттә, бүгенге көндә элекке белән чагыштырырлык түгел. Без бүгенге көндә шактый белемне фольклор белгечләре әзерлибез. Менә алып кына карыйк без Мәдәният институты. Анда эшли мәсәлән профессор Алсу Рашидовна Еникеева. Аның шәкертләре әлбәттә белеп, шундый тирән эчтәлекле, мәгънәле һәм дә аларны сәнгать дәрәҗәсенә күтәреп
күп кенә йолаларны сәхнәгә чыгара белә һәм ул аларны өйрәтә. Әлбәттә, әгәр дә сәхнәдән без күрәбез икән, кабатлаулар, башка менә шундый күренешләрне, һичшиксез бу инде Минигеев шәкертләре түгел. Аның шәкертләре булса, ул бөтенләй башкача, яңача яңгырый һәм дә безнең байлыкны ачып күрсәтә белә. Шуңа күрә менә ул проблема юк түгел, бар әлбәттә, әмма бу юнәлештә эш алып барыла. Консерваторияны әйтик. Менә Казан дәүләт консерваториясында этномузыкология кафедрасы бар. Ул бит безнең Идел төбәгендә бердән-бер кафедра. Салалар һәм дә җыентыклар итеп чыгаралар, үзләре башкаралар. Әмма анда бүгенге көндә яшьләр бик бармый да менә шул кафедрага укырга. Чөнки нигәдер әле без аны күрәсен дөрес итеп пропагандаламыйбыз. Шул ук вакытта анда укыган безнең белгечләребез үтә белемле, шундый компетентлы белгеч булып чыгалар. Бу юнәлешне тик ныгытырга гына кирәк дип уйлыйм. Ләкин алар берсе дә авылларга бармый. Берсе дә фольклор ансамбльләре белән эшләми дип әйтер идем мин. Мен күзәтәм аларны. Карыйм, бөтенесе институтны бетерәләр, консерваторияны бетерәләр һәм икенче юнәлештә эшли башлыйлар. Менә бу мәсьәләне тоже хәл итәргә кирәктер. Яшырын батырым түгел бу айгыр. Рәхмәт. Менә тагын бер сорау килгәнсен. Без киләсе елга бит инде Башкортстанда була дөнья фестивале. Бу фестивальдә менә бездән кемнәр катнашачакмы? Менә бу Казан фестивалендә җиңүчеләр катнашачак, ничектер билгелеме? Мин уйлыйм, менә фестивальне уздырыйк, җиңүчеләрне барлык, билгелик, аннары әлбәттә без анда катнашырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Җиңүчеләр әлбәттә безнең лауреат дипломнары һәм сувенирлар белән бүләкләнәчәк. Тагын бер әйбер әйтеп үтәсем килә. Менә күреп торасыз, безнең быел Иске Казан түгәрәк уены фестиваленең эмблемасы яңартылды. Мондагы төсләр берсе дә очраклы түгел. Шуларны әйтеп үтәсем килә. Менә гомумән алганда бу көнбагыш чәчәге, ул Кашкарыйлар семьялыгыннан безнең татар сәнгатендә Кашкарый ул мәңгелек билгесе, мәңгелек яшәү билгесе. Һәм инде безнең гербта Барсның калканында да бу чәчәк бит инде. Әйтеп үтик, күк төсе, ул татар фольклорында илаһи зат, күк ата, Тәңре белән бәйле, чөнки гореф-гадәтләр, йолалар аларның нигезендә барыбер мәҗүсилек ята. Бу камиллек, бөеклек билгесе, якты киләчәккә ышану дип аңлатыла. Ак төс инде ул безнең сафлык билгесе, изгелек билгесе, татар әкиятләрендә, риваятләрендә бик күп чагыла. Саф күңел һәм татар халкының милли халкы төсе итеп бирелә әлеге эмблемада. Сары төс инде ул безнең сагыш төсе, милләтебезнең тарихы шактый фаҗигале, сагыштан, кайгыдан башка гына юк. Була алмый, фольклорда, ул безнең күбрәк җырларда чагыла, инде мөнәҗәтләрдә, җырларда. Һәм тагын аерым урынны яшел төс алып тора инде. Бу безнең табигать, яшәеш, яшеллек төсе. Ринат абый әлемне күргәч әйтеп китте, фәрештәләр икән дип. Бу безнең фәрештәләр, татар фольклорын саклаучы фәрештәләрдер инде, Ринат абый. Шул эмблема буенча. Аннан тагын Уйнагыз гармоннар фестивале, ул безнең бөтен Россия түгәрәк уен фестивале кысаларында узачак. Шулай ук Камал театры каршында 30 август көнне. Менә бу шулай ук бик зур әйбер. Менә ул Уйнагыз гармоннар фестивален иң беренче тапкыр без Музей Тазевич белән башлап җибәргән идек заманында. Ул елларда менә Тукайның 100 еллыгына багышланып эшләнелде беренче тапкыр 86 елна. Һәм менә шул вакыттан бирле ул ничек кирәк
сөйрәлеп килә инде ул хәзергә көнгә кадәр бу Уйнагыз гармоннар фестивале. Менә быел мин бик шатландым. Уйнагыз гармоннар фестиваленә безне дә чакырдылар. Һәм бу фестивальне тагын зурдан кубып, зурайтып эшләргә исәпләре бар. Шөкер, бик моны бетерергә ярамый. Гармон, тальян гармон, ул безнең горурлыгыбыз, ул безне данлый торган әйбер, безнең иң күләмле уйнала торган уен коралларыбыз безнең татар халкы арасында. Без ул вакытларда да 2000ләп гармон җыя алдык бер мәйданга. Ул бик зур казаныш булды һәм хәзер дә менә шушы әйберне битермәскә уңышлар сезгә эшләгез. Менә бу әйбер бик әйбәт булыр иде. Нигә сөйрәлеп килә дип әйттегез? Әлегә кадәр сөйрәлеп килә дип әйттегез. Аз бит хәзер. Хәзер менә уздыралар аны. Бер төркем гармончылар менә уйныйлар да Академия театры янына җыйналышып, шуның белән бетте китте. Бер 50-60 гармончы җыйналамы сез? Калганнары фольклор ансамбльләре җыйналар. Менә булдырылган кадәр җыярга кирәк. Татарстанда бар гармоннар, гармончылар бар әле. Бик әйбәт. Менә дәвам итәргә кирәк. Бу безнең biz бүтән уен кораллары белән мактана алмыйбыз. Тальян гармон безнең йөзебез булалар. Бездә аның традицияләре бар. Элегелектән килгән. Безнең менә 60-70 елларда гына да Татарстан җирлегендә генә дә 100гә якын гармон ясаучы остабыз гына бар иде. Әмма хәзер аларның ясаган гармоннары әле күбесе бар, исән саулар. Уйнаучылар да исән саулар. Уйнау мәктәбендә әле күп метр сакланып калган. Ну, бик сыек, бик начар хәлдә. Менә аны торгызырга кирәк, битерергә ярамый. Гармон бик кирәкле уен коралы безнең өчен. Бу минем фикерем. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, тәмамлыйбызмы? Барлык милләттәшләребезне, Казан халкын һәм мәркәзебез кунакларын 22 август көнне Иске Казан түгәрәк уены фестиваленә инде 28-ннән 30-на кадәр бөтен Россия түгәрәк уены фестиваленә чакырып калабыз. Рәхим итегез. Рәхмәт. Рәхмәт.